Мин Салихов Памир. Мин килдем Чуваш Республикасыннан Россия Федерациясендәге иң зур авылларның берсе Шыгырдан авылыннан килдем. Менә бу конгресс организовать э, конференциягә килдем. Мин бер Шыгырдан дигән китап язган идем инде. Тагын бер русча татарларның, чувашларның килеп чыгышы авыллар тарихы дигән китап яздым. Аны бастырырга уйлыйм инде. Рәхмәт белдерәсе килә. Менә шул мероприятиене организовать иткән кешеләргә, краевидлар конференциясен организовать иткән кешеләргә э, бик күп кешеләр белән танышып була монда, бик күп китапларны, басылган китаплар белән танышып була. Бергә булыйк, бер, бердәм булыйк, татар өчен кайгыртыйк.